Selam Almaz. Selam. Selam dostum. İyi dostum, mına urandaş şundırak işlerini kırasıyken Sinan'ın imtihanın bişke birgen deyip uyluy kürme. Bu bortik nerede turunda sili? Bu sili studentlar günü turunda. Studentlar günü iken demek bu bayram. Studentlar günü iken hem bayram iken demek içeride yaşlar tutalışa. Selam. Selam. Bütün студентларны студент күні белән котлыйбыз. Исәнлек, саулык, уңышлар, сессияны Уңышлы ноябрьгә, матурлап төгәлләргә. Матур итеп, койрыкларсыз эшләләргә генә. бәйрәм белән. Мин студентларга бишләрне һәм күп итеп акча телим. Барлык шушы укучыларның алдагы киләчәк сессиялары уңышлы булсын дип телисем килә. Барыгызга да бу куян елы һәм булачак елларда уңышлар алып килсен. Амин. İyi dostum, şuşunday gadi binalarda, gadi auditoriyalarda, gadi studentlar Ağır özlerinin fenlerin irene. gadi bulmagan imtihanlar biri. Ansıda dürüst. Mine dostum sana da sorau, Vinyer sana da sorau. Mine atom fizikasında en korkunç söz nerse hem nişik aytılgan bilesin mi? Aba, menimcha men so'zni aytib da bitira olmayimdir. Nahayın. Bir neçe fikrin bulurga teç bildirib. Bilim, belki estağfirullah. Yok. Atom fizikası bildiğin elbette bombalar şunday tez reaksiya kira turgan aybirler bilen qatnaşıp Biz dostum bilen zorg'ib ketamiz. Javob ketasizmi? Ul so'zda tugul, ul kechakcha amliq deb aytib bular. Ups. O estağfirullah, Allah'ım saqlasin, meniki de bildirisi bulgan ekan Almaz. Ups. Men studentlar hozirgi vaqtda bir kishi de bilmagan, belki bilirga tilagan, ya bo'lmasa bilib, onları imtihonni bergandan so'ng unutgan nindir og'ir so'zlar irana. Biz esa ularning turmushini kuzatamiz. Birgalikda Студент халкы ике куянның койрыгын бер юлы тутарга ярата. Тик билим алу күңел ачу чарасы түгел. Бауман исемендәге Казан дәүләт ветеринария медицинасы академиясендә авыл хуҗалыгы өчен кирәкле һөнәр ияләре әзерләнә. 130 еллык тарихы булган әлеге уку йорты ил күләмендә билгеле. Бу әлбәттә студентлар тырышлыгы. Поскольку вуз у нас очень серьезный, студенты учатся. Казан ветеринария академиясы консерватив уку йорты. Бүтән нәрсә түгел һәм вакытында эшләнә. Җәмгыять өчен кирәкле һөнәр ияләре әзерләү төп максатыбыз. Студентларның уку дәврендә алган билим һәм тәҗрибәләре киләчәк тормышында төп урынны алып торачак. Ветеринария академиясы айрым дәүләт кебек яши. Аның үз клиникасы, хайваннар хуҗалыгы, азык үстерү территориясе бар. Иң мөһиме, студентлар уку һәм практиканы бергә алып бара. Хәтта клиникада шәхси кешеләрнең хайваннарын да карыйлар. Монда үзебезнең клиникада хайваннарга операция ясагач, аларның студентларның кайбер студентларның хайваннарны инде карага бирәләр инде хайван өстендә. Безнең телалты операция дип атала инде. Ягъни теле биткәнче, ярасы төзәлгәнче инде ул ярасын шис тартып, анда уколлар кадап, алты тигезләрен алган кадәр инде карыйбыз, ниләбез. Ветеринар булу өчен дә талант кирәк. Бу хайваннарны ярату, аларның ичке хис кичерешләрен туя белү осталыгы. Тик студентлар җыр биюгә, спортка булган сәләтләрен дә үстерергә, яхшы нәтиҗәләргә ирешергә вакыт таба. Безнең студентыбыз бик зур. Безнең студентта кызлар да, малайлар да бик күп. Беренче курстан 5нче курска кадәр һәм булышалар безгә аспирантлар да. Безнең студентив бии җырлый. Үзебезнең Vita Studio дигән ветеран клуб бар. Хор бар безнең. Һәр уку йорты җитәкчелеге студентларның киләчәк тормышы өчен борчылып яши. Ни кызганыч, белгеч булган студентлар авыл җирләрендә эшләргә теләми. Һәр көнне торак акча мәсьәләсе борчый. Бүгенге көнгә безнең студентлар 2000 тирәсе, күбесе күп студент безнең җыябыз авыл җиреннән, уж авылдан килеп укыйлар бездә. Студентларыбыз бик тырыш, бөтен яктан, уку ягыннан да, эш ягыннан да бик тырышып эшлиләр. Студентлар
Күбесе уку елын бетергәч, уку елы биткәч, уже безнең не распределение дигәндә инде трудоустройство буенча без тырышабыз инде авыл җиренә кайтарырга. 5 ел вакыт тиз уза. Тик студентлар сайлаган һөнәрләренә тугры калсыннар иде. Ветеринария академиясын тәмамлаган белгечләр дә авыл җирләренә кайтып эшләсеннәр дигән теләктә калабыз. Венера, менә сиңа менә сүзсез генә сорау бирәм, әйме? Әйдәле, сүзсез генә. Бу кем? Менә бу кем? Минемчә, бу бик акыллы студент. Юк, инде бу экзамен имтихан вакытында билетка сорауга җавап бирелмәгән студент. Син нәрсә уйладың, дустым? Менә бу кем? Минемчә, бу имтиханда җавап белмәүче, әмма үзенең җавап белмәгәндә исе китмәүче студент. Юк, инде бу инде пар вакытында, дәрес вакытында киерилеп иснәп утыручы студент. Менә монысы кем? Менә монысы битле түгел инде. Бу белән бәлки Бу ширдә бәйле түгел. Бу үз кулы белән менә хендмейк бренды хезмәт ясаучы бер оста студентлар мәгәен. Дөрес, үз кулы белән имтиханнарга шпаргалка әзерләүче студентлар Әйтәм бит, хендмейк. Дөрес. Безнекеләр буны бик яхшы белә. Моннан 20 ел элек яшьләр кичләрен клубка җыелып гармунга киссалар, бүгенге яшьләр интеллектуаль уеннарга өстенлек бирә. Моңа кадәр мәгълүм булган мафия, ассоциация, крокодил кебек уеннарга хәзер шляпа уены да өстәлде. Бүген биредә нәкъ менә бу уенның беренче бөтендөнья чемпионаты бара. Идея возникла из того ощущения, что нужно провести какой-нибудь веселый чемпионат. Бу чемпионатның зур идеясы үзебезне ял иттерү максатыннан барлыкка килде. Күптән түгел без кара төшү мафия уены чемпионатларын уздырган идек. Яшьләр аларда бик теләп катнашты. Бу юлы да аншлаг булырга шаптыра. Бу уенда катнашыр өчен үзеңә иң элек пар табырга кирәк. Парың белән бергә чемпионатта катнашырга теләүчеләр исемлегендә теркәләсең дә, интеллектуаль мөмкинлекләреңне күрсәтергә әзерләнә торасың. Шляпаны без менә дуслар белән бергә утырып, уйлаштык нишләргә, җәмәгатьнең хәзер бөтен яшьләрнең хәзерге вакытта сессия, шаугыр килеп йөриләр, теге кешеләр укыйлар дигәндә һәм шул ук вакытта әзрәк ял итәргә дә кирәк. Ничек бөтенебез бергә җыелып, ничек ял итәргә, ничек вакыт уздырырга мөмкин микән дип уйладык. Һәм шунда акылга килде, теге шляпа гел уйныйбыз, гел тупланып, кафедамы, каядыр булса, университетамы, хәзер яшьләр шляпа уйныйлар инде, шляпа башлык дип әйт. Вместо того, чтобы сидеть где-то в подъезде. Подъездда сарайчы утырганчы без вакытыбызны биредә файдалы һәм күңелле үткәрәбез. Сессиядә ял иттерүче уенның кагыйдәләре бик җиңел. Шляпәдә сүзләр яшеренгән, парның берсе аннан сүзләрне алып, икенчесенә бу сүзне аңлатырга тырыша. Менә шулайрак. Так, başladık. Cümle kuramazsınız. Aha, şey. Ben seni yaratan, ben seni aşk buldum, aşk. Ben türlü yaratasın. İsim nasıl, senin isim nasıl, isim ne? Ya da yok. Benim geçsin. Сималай мин. Моның өчен бары 30 секунд бирелә. Кем күбрәк сүз белә, шул әле җиңүче түгел, ә икенче турга гына күчә. Анда инде сүзләр күпкә катлаулырак. Без монда килдек, дуслар белән килдек күңел ачарга беренчедән, күңел ачарга икенчедән без аралашабыз, сөйләшәбез һәм яңа дуслар табабыз. Мин бу уенны уйнаган бар. Без гомумән дуслар белән, группадашлар белән очрашканда бу уенны уйныйбыз. Әле бүгендә бердә көтмәгәндә урамда дусларымны очраттым да, алар әйтә, "Иде, шляпа уйнарга барабыз. Беренче бөтен Казан уенын диделәр." Шуңа килдек уйнап карарга, сынап карарга үзебезне. Һәр уендагы кебек шляпәдә дә искәртмәләр бар. Мәсәлән, сүзне аңлатканда бер томырлы сүзләр кулланырга, аның икенче телләрдәге тәрҗемәсен һәм ишарәләр белән аңлатырга ярамый. Биредәге яшьләргә моны әйтеп торасы юк. Алар кагыйдәләр белән бик яхшы таныш. Көндез буш дәресләр вакытында кафеда, кичләрен тулай торакта уйнау гадәти күренеш. Демәк, башладык беренче сүз. Аны бармакка кияләр? Булдык. Юк, икенче төрле? Язык. Язык, дөрес.
бик зур бәйрәм, сине бөтен кеше котлый, бүләкләр бүләк итә. Туган көн. Дөрес. Аның белән язалар. Каләм. Һәм инде алар биредә, һәм алар бик күп. Яшьләр? Дөрес. Уен бик җиңел, сыман, тик, зирәклек, сүз байлыгы, тизлек кебек сыйфатлар синдә булмаса, сиңа монда урын юк. Икенче яктан карасаң, бәлки бу сыйфатларны инде үзеңдә булдырырга да вакыттыр. Эшләпә уены моңа беренче адым булсын. Менә булмас, бер уйлап карасаң, я булмаса, ике уйлап карасаң. Бер уйлап, икенче уйлап, өченче дә уйласаң була. Өченче дә уйласаң. Менә без студентлар инде үзебез дә кайчан да уйлап бетерибез. Ничек инде укытучы шпаргалкаларның менә кая яшелгән белмәсен. Ул да бит кайчандыр шундый ук студент булган һәм шулай ук шпаргалкаларын шул ук урыннарга яшелгән һәм шулай ук. Бер уйлап карасаң, икенче уйлап карасаң, үзең ни әйткәнеңне аңламасаң да, мин синең нәрсә әйтергә теләгәнеңне аңладым. Мин аңлыйм һәм мине дустым да аңлады. Укытучы кеше ул бит гомумән шпаргалка язмый. Син шуны беләсеңме? Шулай дип уйлыйсыңмы? Укытучы ул шпаргалка язмый. Укытучыга укыган кеше шпаргалка язмый. Ул студент булсынмы, әллә инде укытучы үзе булсынмы, ул бер кайчан да шпаргалкалар белән кулланмый. Бер уйласаң да, ике уйласаң да, өченче уйласаң да. Беләсең булмас, мин синең белән килешәм. Чөнки укытучы ул бит һөнәр генә түгел, ул укытучы һөнәрне өйрәнеп кенә булмый. Дөрес, укытучы булып туарга кирәк. 2010 ел укытучылар елы уңайыннан бик күп чараларга бай булды. Мәктәп, югары уку йортларының укыту системасына шактый үзгәрешләр алып килде. Менә быел безнең яңа уку елында бик күп яшь белгечләр килде татарлык буенча. Һәм менә быел инде һәрбер укытучы безнең компьютер ноутбук алында хөкүмәт программасы буенча һәм һәрбер укытучы диярлек безнең татарлык шулай ук алар компьютер программаларын ирекле рәвештә дәресләрдә кулланалар. Һәм менә шуңа тагын бер яңалык булды безнең быел яңа уку елында укытучыларның хезмәт хаклары аларның йөришкән уңышлары белән турыдан-туры бәйле дип әйтергә була. Бүгенге көндә мәктәпләргә 600 укытучы кирәк булса, 2017 елга бу сан 1300-гә җитәчәкләр Мәгариф министрлыгында. Мәктәпкә җәлеп итү өчен нишләргә? Бу укытучылар елында яңгыраган иң актуаль сорауларның берсе иде. Мне очень понравился географический факультет, который я закончила. Мин педагогика университетының табигый географик белем бирү факультетын тәмамладым. Биредә белем алуыма һич тә үкенмим. Ул минем өчен тормыш мәктәбе булды. Сер түгел, бүгенге заманда акчасыз яшәп булмый. Шуңа күрә мин мәктәпкә урнашмадым. Югары уку йортында белем бирүче галимнәр дә бу мәсьәләне хәл итүнең бер генә юлын күрә. Моның бит бер генә юлы бар. Укытучыларга күтәр хезмәт хакын. Һәм анда вуз бетергән теләсә кайсы педагогик вуз гына түгел, бәлки университетлар бетергән менә дигән белгечләр барачак, эшләячәк. Шуңа күрә дискуссия белән, сөйләшү белән бу мәсьәләне хәл итеп булмый. Чөнки җәмгыятьнең яшәешнең төп нигезе матди як. Арада әлегә сайлаган һөнәренә тугры калган студентлар да очрый. Мин әлеге уку йортына үземнең балачак хыялымны тормышка ашыру өчен килдем. Бу хыял укытучы булу. Менә инде 5нче ел мин әлеге һөнәр серләренә өйрәнәм. Бу өлкәдәге белемнәремне киңәйтәм, тирәнәйтәм. Менә алда кулыма диплом алгачтын мин мәктәпкә эшкә барырга җыенам. Анда да минем планнарым зурдан. Балаларга татар телебезнең бүтән нишкәлекләрен, серләрен ачасым. Әдәбиятыбызның бай мирасын аларга ачык күрсәтәсем килә. Һәм моның өчен мин бүтән кешемне дә куячакмын дип уйлыйм. Һәм мине хәтта хезмәт юлында очраячак киртәләр дә куркытмый. Шул сәптән укытучының хезмәт хакы да. Татар дәүләт гуманитар педагогика университетының татар филологиясы факультеты 5нче курс студенты Хабибуллина Алия инде бүгеннән үк укытучы дигән бөек исемне йөртә. Минем кичкенәдән үк булган хыялым, кичкенә вакытта да без балалар белән җыелып укытучылык уйныйдык. Мин гел укытучы ролен генә уйныйдым ул вакытларда. Һәм шул хыялымны тормышка ашырырга дип хыялландым. Һәм тормышка ашырдым дияргә мөмкин. Мин 5нче курста укыйм хәзер. Шул ук вакытта эшлим дә. Ике эшне бер юлы арып бару авыр түгелме? Башта авыррак булып
дип уйлаган идем. Ләкин монда килгәч, ул хәтлек авыр булмады. Ничектер бер-берсен җайлап эшләп киттем инде. Укып эшләү бер дә җиңел түгел, ләкин Алия укытучылары белән килешеп, киңәшләшеп эшли. Яшь кына булуына карамастан фикере төпле. Башта курыккан идем, балалар тыңламаслар дип. Ләкин кергәч, баштагылары беренче дәресләрем бик уңышлы булды дип әйтә алмыйм. Яңа беренче дәресләрне алып барырга әлбәттә класс җитәкчеләре, татар теле укытучылары башка булыштылар. Алар үзләренең методларын әйттеләр, үзләренең ничек дәрес алып баруларын әйттеләр, дәресләрен карарга рөхсәт иттеләр. Алардан карап, әкренләп үзем дә шундый дәресләр алып бара башладым димме. Укытучы булып, сабыр, киң күңелле кеше генә эшли ала. Алиягә бу сыйфатлар хас. Сөйләгән һөнәренә мәхәббәте зур. Шуңа күрә хезмәт хакының күпме булуы да мөһим түгел ди. Хыялым кире кайтмады, киресенчә ныгыганнан-ныгый гына бара бу хыял һәм әгәр дә мөмкинлек булса, 2нче елга да шушында эшкә калыр идем дип уйлап торам. Яңа заман укытучысы нинди булырга тиеш дигән сорауга Алия үз тәҗрибәсеннән чыгып җавап бирде. Бу бик авыр һәм актуаль мәсьәлә күңелсезлегендә, чөнки балалар теге елдан-ел заманалар буыннан алышкан саен алар үзгәреп торалар. Шуңа күрә хәзергесе балалар белән эшләр өчен бик каты тырышырга кирәк. Аларның күңелләрен күрергә, ничектер аларга җайлашырга кирәк. Аларның яшәү рәвешенә күнегергә димме, аларның психологиясын башта нитергә кирәк, белергә кирәк. Укытучы булмаса, үсешкә дә, яңарышка да ирешеп булмый. Шуңа укытучылар елы вакытлы чарага гына әйләнеп калмасын иде. Балаларга белем бирү, такта алына басып тема аңлату, бер кочак дәфтәр тикшерү, яисә план конспектлар язу гына түгел. Ул зур хәрефтән кешеләр тәрбияләргә тиеш. Ләкин бу максатны җәмгыять белән бергә эшләгәндә генә тормышка ашырырга мөмкин. Татарстанда укытучылар елы төгәлләнде. Рәсми ябылу тантанасында иң-иңнәрне котлауны яшьләр тукталышы да күреп кайтты. Мы будем и дальше поддерживать нашего учителя, его социальный статус, образовательная программа переподготовки «Алгарыш», другие наши проекты. Все это будет служить для нашего учителя. Сегодня я хочу всех вас поблагодарить за вашу работу, за тот вклад, который вы вносите. И я надеюсь, что каждый год мы будем встречаться вот так, подводить итоги. Байрам белән сезне, исәнлек, саулык сезгә бик зур рәхмәт. Большое спасибо. Сәхнәгә күтәрүчеләр арасында мөгаллимнәр генә түгел, шәһәр башлыклары, оешма җитәкчеләре һәм журналистлар да бар иде. Ел дәвамында Яшь ТНВ каналы укытучы елын яктыртуда үзенең саллы өлешен кертте. Узган ел башында старт алган мәктәп тапшыруыбыз исә елның иң яхшы телепрограммасы дип табылды. Первое место. ТРК «Новый век». Телепрограмма «Мәктәп». Редактор Гульнас Самигуллина. Әлбәттә, телевизион программа ул күмәк эш нәтиҗәсе. Мәктәп тапшыру коллективы ул. Рамиля Сахабетдинова җитәкчелегендә эшләүче. Креатив режиссер Роза Әбиятуллина, тавыш режиссеры Ринат Хайруллин, оператор Илдар Абышамсетдинов һәм редактор Гульнас Самигуллина. Аларның һәрберсе үз эшенең чын осталары икәнен әйтеп торуда кирәкмәстер. Яшь ТНВ каналында балалар өчен, яшьләр өчен чыгып килүче тапшырулар күп бит инде. Аларны бүген бүтән тамашачылар да бик ярата, шалтыраталар, хатлар язалар. Һәм шул шалтыратулар, хатлар язганда безгә бик күп теләкләрен белдерәләр иде. Шундый берәр мәктәп турында, укытучылар турында, укучылар турында да тапшыру ачып җибәрә алмассыз микән? Менә без сезне үзебезнең мәктәбебезгә кунакка чакырабыз, сезне кунакта көтәбез дигән сораулар да бик күп булды инде. Шуңа күрә менә бу мәктәп тапшыруы безнең каналыбызда бик кирәкле тапшыру дип саныйм. Чөнки ачып җибәргәннән соң да моның нәтиҗәләре күренде. Тапшыруны ачкан вакытта укытучы һөнәренең дәрәҗәсен күтәрү, аны пропагандалауны максат итеп куйган мәктәп тапшыруы ел дәвамында тамашачыларын республикабызның иң яхшы укучы-укытучылары белән таныштырып, аларны борчыган сорауларга җавап эзләде. Алга таба да тапшыруның хезмәткәрләре сайлаган елдан тайпылмыйча яңа үрләрне яуламакчы.
Алга таба безнең планнарыбыз зурдан. Без республикабыз белән чикләнмичә, чит төбәкләрдә, башка регионнарда яшәүче, белем алучы укучыларның, аларның кызыксынулары, мөгаллимнәре, мәктәпләре белән таныштырып барырга тырышырбыз дип уйлыйм инде. Иҗат төркемебез белән без бик шат, без бик бәхетле. Бу безнең өчен бик зур дәрәҗә дип саныйм моны. Һәм шуңа күрә киләчәктә алга таба дип әйтергә кирәк инде, без тагы да кызыклырак тапшырулар эшләрбез дип ышанып калам. Карлы бураннарга, яңгырларга, кызу көннәр, нинди генә һава торышы булуына карамастан, мәктәп тапшыруы ел дәвамында республикабызның шәһәр, район һәм авыл мәктәпләре белән таныштыра бирәм. Алга табыда тапшыруның иҗади хезмәткәрләренә бетмәс-төкәнмәс идеялар, ныклы сәламәтлек һәм уңышлар теләп, без алга таба атлыйбыз. Алмаз, беләсеңме, бик кызыклы факт. Менә статистик мәгълүматларга караганда, техник университетларда укучы студентларның күбесе бартык 3нче курста гына үзенең һөнәрен белә башлый. Гомумән үзенең специализациясын аңлый һәм белә башлый. Тимилә ни өчен дип сорыйсың? Нәрсә белән бәйле бу? Бу нәрсә белән бәйле? Минемчә, аларның 3нче курсларда практикалар башланы. Шуңа күрә алар үз куллары белән тотып, үз күзләре белән күргәч, аңлый башлыйлар. Шулай дип уйлыйсыңмы? Әйе. Кызык. Кызык шул. Беләсең, менә икенче статистик мәгълүматка караганда, әгәр дә экранда яки камерада без менә Венер белән Алмаз икән эфирда беләсең нәрсә? Яшьләр тукталышын әле. Дөрес. Менә шуңа күрә статистика бер кашын да алдамый. Юк, бер кашан да аңламый. Эфирда яшьләр тукталышы. Кызлар дисең инде. Миңа карамыйлар дисең инде. Гомумән кызларны каратуның ысуллары бик күп түгел. Аларның иң беренчесе ул бик текә машинада яки бик текә мотоциклда йөрү. Икенчесе ул Орландо Блум, Брэд Питт һәм әлбәттә минем шикелле зәңгәр экраннар аша кызларның йөрәкләрен яуларга тырышу. Һәм өченчесе һәм иң мөһиме ул кызларның йөрәкләрен һәм игътибарын бию аша яулау. Бу ысулларның беренче, икенчесенә әлбәттә ирешү кыенрак, ләкин менә өченчесенә син колак салмый калмассыңдыр. Беренче карашка брейкданс бәйсез хәрәкәтләр җыелмасы булып тоелса да, аның асылында чын иҗат һәм тулы хореографик программа ята. Һәр хәрәкәтнең үз мәгънәсе, тарихы һәм иң кызыгы авторы бар. Узган гасырда Көнбатыш Европада барлыкка килгән әлеге бию төре чын мәгънәсендә губка кебек бөтен дөньядан милли бию хәрәкәтләрен үзенә җыйган. Брейкданс, он вообще многонационален, в общем, и его можно вообще под любой... Брейкданс күп милләтле бию. Аны теләсә кайсы халык көенә биеп була. Гомумән хәрәкәтенә карап, биюче турында бар нәрсәне сөйләп биреп була. Хәтта ул танцполга чыкканчы ничек итеп басып торуы да аның холкын, гадәтләрен ачып сала. Брейкданс ул тулы бер психология. Action Mans, хәрәкәттәге егетләр. Бу би-бойларны башкалары белән бутау бик кыен. Татарстан һәм Рәсәй күләмендә беренчелекне бирмәгән төркемдә һәр катнашучының үз мәктәбе, үз укучылары бар. Алай гына да түгел, егетләрнең үз фәлсәфәләре, дөньяга үз карашлары. Танец — это все. И философия, и какая-то вещь, через которую можно выплеснуть все из себя. Бию ул фәлсәфә дә, үзеңне күрсәтү һәм шул ук вакытта үзеңне байыту ысулы да. Бию аша мин дөньяга, кешеләргә мәхәббәтемне аңлатам. Брейкданс ул яшәү мәгънәсе һәм яшәү үзе. Бер туктаусыз камилләшү, ярышу, яңа проектлар. Инде күптән үз йөзләрен, имиджларын булдырган егетләрне бүгенге көндә брейкдансның Татарстандагы үсеше борчый. Үзлекләреннән фестивальләр оештырсалар да, дәүләт органнары, спонсорлар ягыннан игътибар җитеп бетми диялар. Мы стараемся находить спонсоров на эти поездки, в общем, как-то для этого растем. Познаем бумажную волокиту, в общем, там всю эту официальщину. Без үсәргә, кагаз эше, рәсми сөйләшүләрне үзләштерергә тырышабыз. Әлбәттә, бу шөгыльләнер өчен дигән вакытны урлый. Ләкин шундый сөйләшүләрсез, эзләнүләрсез дә яшәп булмый. Тик аларның бушка булуы гына җанны тырный. Үсеше ягыннан Татарстанның артта калган регионнарда төрле чаралар үткәрелә, Казанда исә сезнең кебекләр күп дип кенә җавап бирәләр. Егетләрнең яңа буын биючеләренә дә әйтер сүзләре күп. Үз укучылары арасында да артык игътибар белән аздырылган, брейкданс белән мода өчен генә шөгыльләнүче балалар артуын искәртә алар. Шуңа да карамастан, инде бу елны ук Франция, Голландия, Испания чемпионатларында катнашырга әзерләнәләр. Чөнки бию бер нигә дә карамастан хәрәкәткә өнди. Дустым, син бер кашан да онытма. Син бит шундый акыллы.
Сен шәкіртлер, студентлар турында сөйлейсің, не мен? Мен студентларға айтам, исләріне төшерәм. Сен бит шундый акыллы. Менә син аны онытма бер кайчанда. Менә инфузорий башмакчыкның нәрсә икәнлеген белмәгәндә, син шундый кайбыракта җүләр булып та каласың. Син беләсеңме? Тыңламаны, син шундый намуслы, мин бүлдә ышанам сиңа. Син намуслы. Менә укытучының күзенә карап шпаргал күчергәндә, син шундый уятсыз булып күренәсең. Алмаз. Дустым, bir кайчанда unutma. Sen bor narsani xiyshiksiz buldirashaksın. Hatta barliq biletlarga da javoblarni o'qib bitirmasang da sen baribir u javoblarni bilasan. Sen afarin. Sen bor narsani da buldirasan deganda ammo endi bufetda oshxonada shay olib, uni to'kkan ishroqda sen shunday yordamsiz hamda endi bir narsada ishlay olmay turgan kishiga o'xshab qolasan. Aba olmaz. Studentlarga shulay deb aytmaylar endi. Mana narsa desang da, "Ey, ular ham biz shuma baliq." Шуңа да карамастан, минемчә, нәкъ иң актив һәм иң креатив, бәлки кайчагында хәйләкәр һәм шул вакытта Эзгене уятсыз. Эзгене уятлы, бартик шын студент кына бу барлык сыйфатларга да ия булырга тиеш. Дөрес. Нормаль хәл. Дөрес. Уку биткәч барсы үз урынына утырыр дип уйлыйм. Әйе, эш биткәч ял итәргә ярый дигәндәй, безнең әлеге вакытта студентларыбыз укый, белем ала, ләкин инде дәресләре биткәч алар бүген һиччиксез рәхәтләнеп ял итәчәк. Чөнки бүген бары тик аларның көне һәм аларның бәйрәме. Сине аларга һәм безгә кушыл. Кара, эш биткәч ял итәргә ярый дигәннән безнең ял итәр вакытыбыз җитте түгелме? Әйе, ярты сәгать достым вакыты инде ярты сәгать вакытыбыз узып китте. Ярты сәгать 30 минут вакыт эчендә синең белән күңеле белән һәр вакыт мәңге студент, мәңге шәкерт булган Венера һәм Алмаз идем. Киләсе очрашуларга кадәр сау бул. Сау бул, бишкә генә.